Ярар ул хәтта. Рәшит абый, мәчетне төзү, мәчет кирәк дигән идея, мондый фикер кемнән чыкты һәм кайчан бу эшне башлап җибәрдегез, кем ярдәм итте? Бу бик олы эш бит инде, моңа ярдәм итүче кирәк. Бу инде сеңлем Бу мәчет җиткерү ул менә шушы авылыбызның картлары белән сөйләшенеп, шулай инде. Ул элек безнең мәхәллә түгел иде. Бу хәзер мәхәлләгә әйләнде. Икенче мәхәлләсе. Әйе. Шуңа күрә инде мәхәллә булгач, анда мәчет тә булырга тиеш. Әйе. Монда инде менә безнең мәсәлән, әйтеп китим мин, 1926 елда әткәйләр, бабайлар монда күчеп киләләр шушы авылга, әйеме? Менә шушы авылга. Әйе, буш җиргә. Әйе. Менә шунда төпләнә алар. Әйе. Алар ул бабайлар инде мәрхүмнәр. Әйе, әткәйләр дә мәрхүмнәр инде. Аларның уенда булгандыр инде ул менә ни, мәчет җиткерү. Ну бит ул заманда бит үзегез беләсез, СССР заманы, әйе бит? Совет заманы. Әйе, коммунистлар партиясе. Әйе. Ул вакытта бит рөхсәт булмады. Шуңа күрә инде менә шушы бабайлар рухына дип без менә шушы мәчетебезне җиткердек. Әйе. Алар да менә хәзер яталар зиратыбызда инде. Алар монда менә күңелләр шат булып, имамнар менә инде бездән хәер дога менә аларга, әбиләргә, бабайларга. Менә шуның өчен без менә шушы мәчетебезне үзебез исән чагында инде мин үземнән әйтәм. Үзем исән чагында мин аңа йөрдем. Һаман да йөрим димәсәң, менә әлхәмдулилла, менә хәзер инде шушы мәчетебезне менә шушы җегетләр белән, әйе, менә шушы җегетләр белән, әйе, барысы белән. Җиткердек, әлхәмдулилла, менә җиткердек. Әйе. Менә хәзер Мансарәштагы әби-бабайлар шатланып ята. Аларның нияте тормышка ашты, әлхәмдулилла, әйме? Шулай, шулай. Монда Аллаһ Тәгалә беренче ярдәм итте, аннан соң хакимият тә ярдәм итте, аннан соң изге күңелле кешеләр ярдәм итте, шул ук Челны хлеб та акча бирде. Әйбәт, теге Юнусов та акча бирде бит инде сезгә. Менә мин шуны гына әйтим. Иң беренче монда мин рәхмәтемне әйтәсем килә Фаил Исхатович. Әйе. Ул иң беренче булып монда кайтартты керамзит блоклар, стена өяргә. Әйе. 1800 штук кирпич кайтарды. Әйе. Ике полуприцеп белән Зәй районыннан алып кайттылар. Аны бушка бирделәр алар. Ну, без аны үзебезнең хәер садака акчасына инде шоферларны бәхилләдек. Әйе.